Яна тура эфирдабыз, әлі келіп құшылыстарды ихлас күңден сәлемлейбіз. Бірінші күнілік Башқұртстанда қауды күні деп аталған социаль проект старт алды. Оны тәрбиеге бала алған ғейлелердің байрамы деп әйтәкті бірді қата болмастыр. Бигерәктә кескәйләр өсөн зор вакыйга, яңа гаилә табу улар өсөн олы бәхет. Ушу хакта һөйләшер өсөн бүген без студиябызга кунакка Кауды көне социаль проектының авторы балаларды гаиләләргә урынлаштыру республика үдәге итәкче Таңһылау Һөйіндікованы сакырдык. Таңһылау Данилга да хәерле иртә һәүмәгез. Әле башта әйтеп үттем битендә балаларды гаиләләргә урынлаштыруды ушу социаль проектты байрам дип атау мөмкинме? Әлбиттә, без был социаль проектты зур байрам дип әйтергә тулы хокугыбыз бар. Сөнки сынапта мына берничә көнлек республикабызда Кауды көне дип аталган социаль проект тәүге улышын алды. Әлбиттә, был проект безнең башка төбәктәрдә үткәрелә. Ул инде балалар йортларының асык ишектәре дип аталырга мөмкин инде. Әмма ләкин без шул Кауды көне дип атанык. Сөнки Каудыны без элек-электән ул кошты гаиләгә ырыс, бәрәкәт килтергән һәм уңыштар килтергән кош буларак символлаштырабыз бит инде. Шуның өчен дә безнең бына был проектыбызның тәү максаты булып ике язмышты осраштыру булып торды инде. Һәм сынапта байрам, балалар өсөн дә байрам, һәм ата-әсәйләр өсөн дә байрам булды. Ул ни формала үтә? Әйтик, менә кем безне карап утыра аңламай икән, Кауды ул аист кошы турында һүз бара. Кауды көне социаль проектында ата-әсәләр килде, кемгә менә бала алу мохтажлыгы бар. Улар килде, ултырдылар, балалар йырлайдармы, бейдәрме, нинди халәтләрен күрәтләр, ничек үтә ошо процесс? Тәүсиратта шуны әйтеп үткәм килә, ул Кауды көне социаль проектында һәркем, һәр ата-әсә катнаша алманы, сөнки ул социаль проектта безнең урындагы муниципаль район һәм калаларда шул ятим һәм ата-әсә карауыннан калган балаларга үз йылыһын бирергә әзер булган, бөтә документларын тапшырган һәм махсус уку программаһын үткән генә һәм бүгенге көндә исәптә торган ата-әсәләр килде. Ана махсус уку курсларын алу мутлакмы әле? Әлбиттә, безнең менә гаилә кодексына ярашлы рәвештә үз гаиләһенә ятим һәм ата-әсә карауыннан калган баланы алырга теләгән һәр кем якын тугандарыннан башка, бер тугандарыннан башка яки ата-өлесеннән башка һәр кем махсус программа үтәргә тиеш. Ул көндә, Кауды көне социаль проекты көнендә ничә бала елмаю бәхетенә өлгәште? Алданрак әйткән һорауыгызга тагы да җавап итеп әйткем килә инде. Менә безнең осрашу, ата-әсәләр менән балалар осрашуы формаль булмаган форматта барды инде. Балалар Бөрө, Авыргазы балалар йортынан, шулай ук Өфе калаһында урнашкан 9-нчы ханлы балалар йортынан, 1-нче ханлы Шәһид Хөдәйбердин исемендәге балалар йортынан, тагы да мөмкинчелекләре сикләнгән балалар 2-нче ханлы балалар йортларынан килгәннәр иде. Шулай ук Чесноковка биттәһеннән балалар килде инде. Ямгыһы 50-60 бала безнең төрле районнардан, калалардан килгән 40-45 ата-әсә менән осрашу бәхете. Менә безнең Иглин районында бәйләнешкә сабып кызыкханалар, бер ханым ул тулы булмаган гаиләләме, 2 балам бар, өченчегә әгәр дә алу теләгем булса, монда атайның булуы мутлакмы? Тулы гаилә турында һүз бара. Баланы гаиләгә урынлаштырылган сакта гаиләнең тулы булу булмауы мутлак түгел. Әгәр дә инде был гаилә тикшерүләр вакытында тәрбияви ресурслары етерлек икән һәм яшәү шартлары безнең яңа бала өчен уңайлы икән, ул вакытта без баланы риза булып бирә алабыз. Әлбиттә, ул кемдер әйтә, менә тикшерү үтәргәрәк, әлегә баягы курслар үтәргәрәк, ул ничектер ата-әсәләрне үркетмәйме? Әллә теләге булган ата-әсә барыбер менә ошо талаптарды бик теләп үтәме? Күп кешеләр осрый инде, кемдәрдер инкар итәләр, кемдәрдер тулыһынча үтәләр. Но безнең менә белгечләргә бындай махсус программалар үтәү, документлар йынау һәрбер кеше өчен ниндәйдер теге экзамен, һынау һымаграк бит кабул итәбез. Әгәр дә кешенең теләге сынапта көчле икән, әгәр сынапта ышанычлы кеше икән, ул
һуңғы адымына тиклем барып итәсәк. Несе яшкә тегемге балаларды гаиләләргә тапшырагыз? Әллә яшь айырмаһы юк монда? Яшь айырмаһы тип баланың мотлак ятим яки ата-әсә каравыннан калган дигән статусы булырга тиеш һәм бына безнең җәмгыятьтә булып осрап тора бит инде бәләкәй балалар ата-әсәһез калалар, уллыкка алу процессы бара инде бәләкәй балаларды 18 яшькә тиклем был статуска ия булган ятим һәм ата-әсә каравыннан калган балаларды без гаиләгә урнаштыра алабыз. 5-6 ел элек барыбыз да хәтерләйбездер, бер нисегә модага әйләнде дип әйтергә микән ул әллә улайт һәм үпкәләтүем бар кайбер ата-әсәләрдә. Патронатка, опекунлыкка алу буенча бик дәррәү генә эшләр башланды. Чөнки анда теге аксаһы ла яхшы гына кимәлдә шикелле кеше 5-6 баланы патронлыкка алды. Бүген менә ошо эш нисегрәк тора? Безнең республикабызда гаиләгә урнаштыру процессы 1999 елдан алып эш барыла инде. Мына 9-нчы ханлы балалар йортында эксперименталь майданчык ачылды һәм ысынлап шул елдан алып патронат гаиләләргә тапшыру башланды инде. Һәм мына 2006 елда инде был эш закон тарафынан нигезләнде һәм 2008 елдан ысынлап инде Россия Федерациясы кимәлендә безнең шу балаларды гаиләгә урнаштыру дөйем федераль кимәлдә закон кабул ителде. Ысынлап бүгенге көндә лә безнең хөкүмәт тарафынан да, Мәгариф министрлыгы тарафынан да был эш әүдем алып барыла һәм был эш көйгә һалынган, бер юсыкта эшләү максатында инде бер юсыкта эшләүнең һөҙөмтәһе булып, без елда 2000-гә якын баланы гаиләләргә урнаштыра алабыз. Шундай мөмкинселектәр. Турай эфиргә чыккан телевизор караусыбыз ихласыннан сәламләйбез. 250-45 һәм буенча кем безнең бәйләнешкә чыкты. Хәерле иртә. Һаумыһығыҙ? Үҙегеҙ менән таныштырығыҙ һәм тыңлайбыҙ сорауығыҙҙы. Мин Аҡъяр ауылынан Абдуллина Разиябылым. Аҡъяр ауылында йәшәйем. Мына улым үлеп ҡалғайны. 7 йыл була мына июлдең 23-ндә. Сан 3 балалары ҡалды, 2 улы, 1 ҡыҙы ҡалды. Сан былтырғы йылда кеген шул йылдан алып улым үлгәннән бирле нимәлә булды? Благовар районында шуяҡҡа ҡасып китеп, шунда йәшәнем. Сан былтыр йылда 24 сентябрь көнө теге балаларҙы мені алып келіп тапшырдылар инде. Тегінде тоже эсеу менән мәғлум булып, мал булып йәшәп, нишләгән сан хәҙер көндә өлкәнем инде. Ике бала миндә инде. Әсәмә ҡайтам тип ҡыҙы ҡайтып китте бит инде. Сан ҡыҙын атман икенсе малайына. Сан үгәй атаһы инде наказ үтте мен бында килеп йоҡлағыҙ, шайтығыҙ, былай тығыҙ, менә мәктәп яҡын ғына. Бында йәшәгеҙ дип шайт барыштым бит инде. Сан 2 бала баяғы әсәһе лә Һорауығыҙҙы йәһәтерәк бирергә тырышығыҙ. Һеҙҙең һорау, ошо балаларҙы Декабр айында мына мен өлкән ағайым үлеп ҡалды, бер семьябыҙ 12 бала бит инде, Һабыр ауылында йәшәй. Мен похоронға киткән ваҡытта килен балаларҙы алдыртып ҡуйҙы. Сан мин ҡайтҡас миңә шундай шок булды. Балаларҙы алдыртыу икәүһен. Өлкәнем инде бит сан мен мөрәжәғәт иткәйнем аты кәлимәһендә зама булыш, яғни Венера исемле Сейфулловна танымын. Юк, һеҙ был балаларҙы балалар йорты аша ғаиләгә урынлаштырырға уйлайһығыҙмы? Аңламайыраҡ ултырабыҙ. Үҙемә алғым килә. Үҙегеҙгә алғығыҙ килә. Был ҡауҙы социаль проект аша ул ошо балаларҙы үҙенә аламы беҙҙең апай? Ҡыҙының балалары өләсәһе улай инде. Һорау әҙерәк мин аңлауымса инде 3 баланың атайы үлгән һәм әсә кеше икенсерәк эштәр менән мауығып киткән инде. Үҙенең тәрбиәүи эштәрен онотҡан тип әйтәйек инде. Был осраҡта беҙҙең урындағы мына Хайбула районы һәм икенсе район ниндәйерәк тип әйттеләр? Хайбула Благовар районындағы ҡурсалау һәм хәстәрләү органдары бүлектәре белгестәре шул ғаилә тураһындағы мәғлүмәт алып, яңы мәғлүмәт алып, һәм урындағы шулай уҡ бәлиғ булмаған балаларҙың комиссияһы ҡарары буйынса был ата-әсәне ата-әсә иркенән мәхрүм итергә тейештәрҙер. Мәхрүм итеү тураһында эште алып барырға тейеш булғандар. Ысынлап та, әгәр әсә кеше баланы тәрбиәләй алмай тигән һөҙөмтә булһа, ысынлап та ата-әсәне ул
эшенән бушаталар һәм баланың шул статусы барлыкка килә бит инде. Ятим һәм ата-әсә карауыннан калган дигән. Был осракта Мына ул сакта өләсәйгә, ул үзенең балаһының, кызының балалары битендә. Шулай документтар кирәкме, мәшәкате күпме аның? Был осракта өләсәй кеше үзенең yeğenlerin, yeğensәрдәрен опекага, башкортча әйткәндә, курсалауга алырга. Шул курс үтәргә тиешме, укырга тиешме ул? Монда еңелрәк инде хәл. Монда еңелрәк. Әгәр өләсәй кеше икән, якын туган дип атала бит инде. Шуның өчен был махсус программа үтмәй, әмма ләкин документтар йыйып тапшырырга тиеш. Менә әңгәмә һуңында шуны гына һорау килә, нефтекама бәйләнешкә сыкты. Кауды социаль проекты райондарга, калаларга сыгырга планлаштырыламы? Әлбәттә, безнең менә беренче тапкыр үткәрелде бит инде балалар, беренче ханны Шәһит Хөдәйбердин исемендәге балалар йортында. Икенче һулышыбызда безнең үзәгебезнең филиалдары Ишембай, Туймазы калаларында урнашкан һәм шул калаларга якын урнашкан республикабызның башка балалар йорттарынан балаларды йынап һәм шул якын урнашкан райондардан ата-әсәләрде йынап, икенче һәм өченче проектларыбызды эшләрбез дип уйлыйбыз. Һәр башлангысыгызда уңышлар теләйбез. Кауды көне социаль проектының авторы балаларды гаиләләргә урнаштыру республика үзәге итәкчесе Таңһылу Һөйендекова булды. Студия кунагы Таңһылу Данил һеҙгә рәхмәт. Алып барган эшегеҙҙә уңышлар теләйбез. Рәхмәт. Әлегә һүз яңылыктар хеҙмәтенән коллегаларга.